Алга таба атлыйбыз. Электрон почтабызга килгән котлау хаты мөхтәрәм милләттәшебез Нугайбеков Расим Ярулла улына багышлана. Бүген каршылаган матур тулган көне белән ихластан кызы Лилия, тормыш иптәше Рамил, кызы Мәрьям, тормыш иптәше Усман, оныклары Ләйсән, Илһам һәм Нурсинә котлыйлар. Безнең яраткан әткәебез бу тормышта олы гаделлек үрнәге. Мәктәпне тәмамлап, техникумда механик һөнәрен үзләштерә. Аннары Германия илендә намуслы итеп хәрби хезмәтен үти. 29 ел элек яраткан әниебезне очратып, матур гаилә коралар. Мәхәббәттә безне, ике балаларын дөньяга китерәләр. Икебезне дә медицина уку йортларында укытып, олы тормыш юлына басарга ярдәм иттеләр. Без шушындай әти-әниебез булганга иң бәхетле кешеләрдән үзебезне саныйбыз һәм аларга бар кылган изгелекләре өчен түбән генә башыбызны иеп рәхмәт укыйбыз. Якыныбыз, әтиебез, бабакаебыз, рөхсәт ит сине чын күңелдән матур туган көнең белән котларга һәм теләкләрнең иң изгеләрен сиңа җиткерергә. Безнең өебезнең ямьле, тормышыбызны якты һәм җылы иткән иң якын кешебез, сөекле әткәебезнең бүген туган көне. Хөрмәтлебез, без сине ихлас йөрәктән котлыйбыз. Рәхмәт сиңа, рәхмәт барысы өчен, сыгылмавың өчен язмышка. Тик яхшылык кына бүләк итеп яшәрбез без әткәй тормышта. Гомереңдә бик күп хезмәт куйдың, эшләмәгән эшең калмады. Озын гомер, бәхет теләп, үбеп калабыз синең кулларны. Яшә дием, бер дә картайма әле. Кешелеклелегең белән үрнәк син. Авыр чакта сиңа таянабыз. Безнең өчен һәр чак кирәк син. Ташып торсын күңелләрдә һәр чак яшәү дәрте, мәңге сүнмәсен. Якты өмет, зур хыяллар белән каршыла син бәйрәм иртәсен. Кадерле Расим Яруллович, алгы көннәрдә дә хатыныгыз, балаларыгыз, оныкларыгыз мәхәббәтен тоеп, алардан җылы сүзләр, куанычлы хәбәрләр генә ишетеп яшәргә язсын. Чын күңелдән сезнең хөрмәткә яңгыраган теләкләргә кушылабыз. Сезнең гомерегездә нинди генә вакыйгалар булса да, нинди генә эшләр башкарылса да, алар сезгә тик шатлык китерсен. Барлык уй теләкләрегез, барлык хыялларыгыз тормышка ашсын. Якыннарыгызның музыкаль бүләген кабул итегез һәм бәхетле яшәгез. Yazmışыбыз бүләге синәти, өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең дәшәбезне олы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти.
рәхмәте, өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге